Парламентарийлер Дәүләт Советының язгы сессиясын башлап җибәрде. Көн тәртибендә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил доклады, шәһәр төзелеше эшчәнлеге, җир асты байлыкларыннан файдалану мәсьәләләре буенча карар проектлары булды. Парламент хәбәрләре турында тулырак Алия Галиуллина сөйләр. Ачык хакимият системасында җирле үзидарә оештыруның гомуми принциплары турында федераль закон проектын Дәүләт Думасы беренче укылышында кабул итте. Парламентта махсус эшче төркем төзелде. Ул шәһәр һәм районнардан кергән төзәтмәләрне карый. Утырышта искәрмәләрнең асылын профильлек парламент комитеты җитәкчесе Альберт Хабибуллин аңлатты. Территория белән идарә итү системасында муниципаль берәмлек башлыгын җирле депутатларны сайлау формасында хәл итәсе мәсьәләләр бар. Бүгінгі болған үзидарә җирлекләрдә болған кадрлар сакланып калырга тиеш. Бер генә безнеңчә безнең күзлектән караганда менә бу депутатлар булмау ниндидер кыенлык китермәс микән халык белән эшләгәндә һәм менә бу элемтәләр булган элемтәләрне үзмәсен дип менә ул нәрсәләр бурчый. Парламентарийларын кайбер борчуларына Татарстан президенты аңлатма бирде. Рөстәм Миңнеханов урыннарда кешеләр белән эшләүче структураларга ярдәм итәргә, аларга вәкаләтләр бирергә ышандырды. Там вся наша инфраструктура, она сохранится. Те люди, которые работают в части с населением, они будут наделены полномочиями. Вот наша программа и обеспечение транспортом, цифровизация, вся она сохранится. Поэтому мы не видим каких-либо проблем. Это люди, которые представляют власть на местах. Там не надо делить там федеральный, субъектовый. Вот конкретно для простого гражданина, который живет на месте, ему не важно, кто ты такой. Ему надо, чтобы все его интересы были решены. Татарстаннан кергән барлык төзәтмәләр буенча да фикер алыштылар. Дәүләт Думасында аларны Айрат Фәррахов тәкъдим итте. Утырышта кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил узган елдагы эш йомгаклары турында сөйләде. Сәрия Сабурская әйтүенчә, гражданнар мөрәҗәгать итә торган төп мәсьәләләр сәламәтлек саклау, хезмәт хукукларын үтәү, социаль ярдәм. Жители жаловались на несвоевременную оплату труда, на ее размер. Также в отчетном периоде нами был проведен анализ отдельных вопросов ведомственного контроля за соблюдением трудового законодательства в части обеспечения требований безопасности и охраны труда работников. Депутатлар җир асты байлыкларынан файдалану, җир кодексының гамәлдә булуы, түләүсез юридик ярдәм мәсьәләләре турында да фикер алышты. Яшьләр эшләре министры дәүләт яшьләр сәясәте стратегиясын гамәлгә ашыру турында сөйләде. Депутатларның да сораулары күп иде. Что касается вопросов, которые связаны с демографической ямой, вопрос большой, пока быстрое решение. Мы видим следующее. Вот оно коротко, если выражается во фразе «где бы ни родился, в Татарстане пригодился». Много очень людей, которые приезжают в Татарстан, чтобы поучаствовать в мероприятиях. Вот для нас это адресная работа с ними, чтобы они видели здесь для себя перспективы развития, чтобы умные, талантливые оставались здесь и учились. А это большой спектр на самом деле направлений. Фәрит Мөхәммәтшин яшьләр сәясәтен гамәлгә ашыруда хөкүмәт игътибарын ведомство ара хезмәттәшлеккә юнәлтте. Үсеп килүче буынның мәдәният, спорт һәм мәгариф өлкәсендә үсеше барлык мөмкинлекләрнең булуы мөһим. Резонный вопрос задают избиратели на каждой встрече. Есть общеобразовательная школа с программой обучения. Она что, не справляется с этой задачей? Школа. Почему надо нанимать репетиторов, выкраивать? В одной семье есть такие возможности, в другой нет. Это для того, чтобы ЕГЭ сдать и постараться поступить в вузы. Как, обеспечить равный доступ в образовательной системе по программам обучения в средней школе? Сугыш елларында хатын-кызлар һәм яшьләрнең хезмәт батырлыгын искә алды. Татарстан яңа гасыр хәрәкәтен депутатлар төркеме узган елның июлендә бу темага масштаблы конференция үткәргән иде. Сугыш елларында яшьләрнең батырлыгы турында фильм төшерелде. Бу хакта төркем җитәкчесе Артур Әбделҗанов сөйләде. Җиңү көне алдыннан аны мәктәпләрдә һәм хәзерге яшьләр белән очрашуларда күрсәтергә тәкъдим ителде. Фәрит Мөхәммәтшин галимнәрне Россия фәне көне белән котлады. Татарстан фәннәр академиясында тантаналы җыелыш узды. Татарстан Идел буе төбәкләре арасында иң күп патентларга ия. Безнең нефть чыгару, нефть эшкәртү һәм сәнәгатьнең башка тармакларында иң заманча технологияларыбыз бар. Фәннәр академиясе президенты Мәгъзум Сәләхов фикеренчә, фәнни тикшеренү эшчәнлеге актив үсә.
Әйдәп баручы профессорлар, академиклар югары дәүләт бүләкләре алды. Ә яшь галимнәр үз идеяларын һәм эшләмәләрен тормышка ашыру өчен грантларга лаек булды. Фәнни берләшмәнең сәнәгать предприятиеләр белән үзара бәйләнешен саклап калуы мөһим дип саный парламент рәисе. Россия Фәннәр академиясе Казан фәнни үзәгенең республика югары уку йортлары, тармак институтлары һәм конструкторлык бюролары белән хезмәттәшлеген көчәйтергә кирәк. Как и прежде, Татарстан продолжает поддерживать фундаментальную науку. Значительную долю в структуре финансирования научных исследований, осуществляемых Академией, составляют бюджетные средства республики. Хотел бы поблагодарить наших ведущих ученых, актив Республиканской академии наук и Казанского центра Федеральной академии за поддержку инициатив руководства республики. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.